sirni ochasım kile. Менә siz Татарстанның иң затлы һәм иң гыйлемле гаиләсе бит әле. Bilmem nasıl, şitten işik görünüyordur. Дания ханым Захидуллина sizin хатыныгыз. Ayy. Аннары Дания ханым белән әле siz Татарстанга шундый шәп министр үстергән әти белән әни. Ayy. Aslında var. Гурманасызмы, ничек? Bir gururlanabız, dursun aytkanda. Olay indi ministr bulurdu da oylamaganı yok, şolay. Indi biz gül işlep oturaydık mesela indi. Olay deydi, siz nişlep işten qaytkaç da tağın kompüter yanında oturasız, bulay turmuş bulay burga tiyiş tügül deydi. Hazır özü şolay yok. 8'e kadar, 9'a kadar işley. Şonday Нәрсә күрәндә гаиләдәгеме? Şolay күрәсең инде. Югыйсә без авылда үскәч инде эшләп үскәч безнең үзенең тормыш тәҗрибәсе бар. Ва инде ул шәһәрдә үссә дә менә шулай тырыш булдыклы егет булып чыкты. Менә Дания ханым да бит инде безнең Татарстанның абруйлы галимәсе. Сезнең менә кайбер фактларда, мәсәлән, менә без журналистлар гаиләсе, безнең дә теге дискуссиялар булып ала. Буламы менә галимнәр ниендә? Ир белән хатын буларак түгел, галим белән галимә буларак сезнең гаиләдә шундый ниләр? Менә ул барыбер филология һәм тарих ул барыбер аерыла. Без инде кай вакытта ул менә бер темага килеп керә, минем инде ул вакытта бәлки мәкаләләр чыккан булырга мөмкин. Ягъни bir-birimizga yardım itәсе килә дип әйтәсе килә күбрәк. Булай фикер алышу әлбәттә була, чөнки ул мине тулыландырып җибәрә, бигрәк татар мәдәнияте буенча, татар әдәбияты буенча булган материаллар буенча, тарих буенча мин аңа нәрсәдер әйтәм. Ул дискуссия ахыр чиктә шул дөреслеккә бару юлындагы бер адым гына булып тора. Андый дискуссиялар һәр вакытта кирәк. Алар бик аз була кысанча каршы. Һәр кеше үзенең юнәлешен алып бара.